Участковые полицейские, им поручено соблюдение правил благоустройства, содержания территории рынков. На них возложено. Бүгін біз бұл текшерулерні иштирабыз Қазанның базарларында деп айтабыз. Қазанның базарлары инде біздің бүкіл халыққа өзінің қызметін көрсетті, халық бұларның товарларын жеткіру. Әйінді мына біз күзеткен вақытта көрәбіз бұл территорияда бик көп шөпләр таралған, ит кисәтірген орындарда да бұл бик пішіратлы көрінә. Һәм шулай ук төгәл рәвештә, дөрес рәвештә булган төзелеш калдыкларын һәм уларның калдыкларын җыеп, тиешле урыннарга кую монда оештырылмаган. Күпме штраф яный аларга? Шуңа күрә инде без һәрбер Казан буенча 17 әйтик отряд эшләдек. 3 кешедән һәрбер районда аның бар инспектор, бунда Шакирзанов Руслан, ул күптән эшли инде, ул безнең белән һәм менә шушы пычраклары өчен базар директорына Татарстанның административ закон нигезендә аның 6 маддәсе бар. 500 сумга хәтле административ штраф салырга мөмкинлегебез бар. 500 меңгә сумга хәтле. Әгәр дә инде ул үз вакытында эшләми икән, инде шушы стартмый икән инде, ул бәя 1 миллионга хәтле менергә мөмкин.